Хайырлы кеш. Бу җәйнең зур шау-шу күтәргән яңалыклар арасында Вячеслав Володинның, аннан соң Владимир Путинның чиновникларны үзебездә җитештергән машиналарга күчереп утыртырга кирәк дигән фикерләре аеруча кызыксындыра халыкны. Дөрес, әлегә төгәл карарлар кабул ителмәде. Җитәкчеләрне, дәүләт хезмәткәрләрен безнең ил машиналарына күчерү фикере дә яңа түгел. Бу юлы эш азагына кадәр барып җитә аламы? Сүзебез кунаклар белән шул хакта сөйләшәбез. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Альберт әфәнде, профессор кеше буларак сездән башлыйк инде. Дөнья күргән кеше буларак, тормыш белгән кеше буларак, бүгенге көндә менә шушы инициатива булды ди. Bütün чиновникларны күчереп утыртырга безнең машиналарга дип, кайдандыр бюджеттан акчалар табылып, госзаказ булдырылды ди. Бездә булган заводлар аның кадәр машинаны җитештерергә сәләтлеме, техник мөмкинлекләр бармы? Ул бик дөрес карар инде. Безнең чиновниклар үзебезнең машинада йөрергә тиешләр. Ул карарның файдасы заводлар өчен бик зур булмаячак. Чөнки безнең илдәге чиновниклар 2-3% бөтен халык белән чагыштырганда. Әйтик, Европа илләрендә ул 2 тапкыр артык, 5-6%. Шул 2-3%-ның оннан бире генә машина белән йөри ала. Чөнки бөтен чиновниклар дәүләт машиналары белән йөрмиләр. Шуңа күрә аның оннан бире булгач инде 0,2-0,3% ул заводлар өчен зур күп чыгарыла торган автомобильләр түгел. Анда ул инде бик әз. Шуңа күрә аның заводлар өчен бик зур кирәк түгел аның машинасы. Ләкин җитештерә алалар, бу карарны үтәп була димәк. Алар ул карарны үти алалар, анда мөмкинлекләр зур заводта. Шуңа күрә ул проблема шешелә. Ахман, безнең ил машинасын бүген кем ала? Менә аның портреты, финанс хәле ниндирәк? Сездән сорыйбыз инде, чөнки сез Фәрит машиналарны сатасыз, аласыз. Менә кем ала безнең машиналарны бүген? Ничек дип әйтәләр? Средний класс кешеләр диләр индеме? Кемнәрне, мәсәлән, акчалары җитеп бетмидер, кыйбатлы чит ил машинасына. Шуңа күрә күбесенчә аны безнең халык ала инде. Гади халык дип әйтик. Халык теле белән чит ил машинасына бүгенге көнгә килеп. Безнең машиналарда бүген шул кондиционер, автомат коробкалар бармы алар? Бар, андыйлары да бар. Минекендә юк. Кондиционеры бар, коробкасы шул ук. Баралар төрлесе кондиционер белән дә автомат коробкаларында. Аерма зурмы хәзерге көндә чит ил машинасы алабыз. Чит ил машинасының да әле бик әллә кая киткәнен түгел, менә база дип әйтик инде, әйме? Кондиционеры булсын, менә шул магнитоласы булсын, ABS, ESP-сы булсын да бик артык әллә кая китмәгән генә салоны булсын. Менә шундый машина белән безнең заводтан чыккан машина арасында күпме аерма? Аерма бар. Бәя ягыннан һәм. Бәя ягыннан менә 300 мең, 500 мең. Бәя 500-600 тирәсе. Безнең машинаны гомумән ана әзгенә бәясен төшерсәләр, ул аны алырлар иде. Алырлар, мин уйлыймча, ул халыкка доступнарак булыр, әйме. Халык бит инде һәр ничек карый. Миллион ярым һәр бүгенге көндә грант тора, әйме. Грант алганчы ул тотылган шул Kia Rio һәм Solariska кызыга. Чөнки тотылган машина ул чит илнеке, безнекенә караганда зарак җыячак. Шуннан гына күрәм мин. Без нигә бәяләрне төшерә алмыйбыз микән? Җитештерү кыйбатмы? Бәяләр бит инде ул базар хәлләре белән бәйләнгән. Әйтик, без эшсезгә алсак, детальләрне ул эшсез булырга тиеш. Без эшсезгә ала алмыйбыз инде, чөнки ул чит ил детальләре долларга саталар. Доллар безнең өчен кыйммәт. Шуңа күрә гомумән алганда аның безнең чыгарыла торган машиналар да кыйммәт була. Чөнки аның базарның шундый законнары бар, үз законнары, без аларны берничек тәген үзгәртә алмыйбыз. Монда бит әле икенче ягы да бар. Айратка карап сорау бирәм инде. Әти белән кышкырыша запчасть эзләгән вакытларыңны искә төшер. Аның бит безнең машинага да запчастьнең 40 төрлесе бар бүгенге көндә. Оригиналы бар, шул ук Кытайдан кайтканы бар, ни өчендер үзебезнең машиналарга аларның бәясе ни дәрәҗәдә һәм яңа машинага, чит ил машинасына акча җитми дип, үзебезнең машинада гына йөреп торыйк дип әйтсәк, күпмегә төшәчәк ул. Эш анда гына түгел, минем әйтеп үтәсем килә, менә бер 10 ел элек, әти миңа бернинди дә мөрәҗәгатьләр юк иде. Аның бар иде бер 2 кибете, шунда барадыр иде, аладыр иде. Монда инде грузовый машиналар турында сүз бара.
Әмма грузовойларга гына калмый, башка машиналарга да кагыла дип саныйм, чөнки мин бер 1-2 машинага алганым булды инде. Хәзер әти миңа шалтырата. Аңа нинди дә булса запчасть кирәк икән, ул шалтырата. Чөнки ул нинди генә точкага барса да, төрлесе ала. Бигрәк тә бәя күтәрелү аркасында күбесе ала сыйфатсыз запчастьне, ярый, жюри. Мәсәлән, подшипник, теге бер атналык подшипник алдым әтигә. Кая карама, Кытай подшипниклары инде. Коробкага менә КППга алып булмый подшипник каяда булса. Менә шундый проблема күбрәк әлеге моментта. Бәяләр ягыннан шуны әйтеп үтәсем килә. Менә монда әйтеп уздылар инде, теге бәя күтәрелү ягыннан. Уртача менә карыйсын икән, ел ярым эчендә менә чит ил машиналарына 25%-ка күтәрелде. Уртача инде, мәсәлән, ел ярым элек 16-нчы елга Дариулар 900 мең тирәсе булса, инде уртача хәзер алар 1 300 000-га китте. Инде менә Б классларга гомумән бәя артты. Инде С классларны, Октавиялар нәрсәләрне карыйсын икән, анда бәя әллә нәрсә артмаган дип саныйм инде, чөнки анда 10-15%. Теге кыйбатрак булган сайын әйбер спрос күп булу аркасында аның бәясе дә күтәрелә. Вторичкада нидә запчастьләргә дә шулай бер кирип китә хәзер. Хәзер ничек итеп дөрес итеп аңлатып бетерергә? Поставкалар юк, төрле оптовиклардан. Шул ук май булсын, май менә төп проблема, хәзер менә майдан нинди генә сатмыйлар. Теге бигрәк тә узып барган юл кырыендагы ниләргә керәсен икән, анда да менә шул ук спекулянт үстендә спекулянт. Оптовик менә спекулянт, ул сатасыңа мәсәлән кыйбат итеп, как оригинал шикелле, шуннан соң теге оригинал дип тагын бәясен арттырып сата. Андый менә запчастьләр ниләр күбәйде инде бу мөмкиндә. Менә мин дә Япон машинасын Корея машинасына алыштырырга мәҗбүр булдым, чөнки шул ук майларны алыштыруда детальләр дә алар бермә-бер артты хәзер Япон машинасыныкына. Проблеман зур икән, мин урыс машинасына алыштыра алмыйча йөрим. Кайгыга баткансың. Зөлфә, дусларың арасында чыннан да менә хәзер машина алыштыручылар бардыр. Кем теге алыштырмыйча үзләренекендә теге тәртипле генә йөриләрме, карап кына йөриләрме ишебрәк? Мин үзем мәсәлән шулай. Хәзер киресенчә машина алучылар юк. Булганын кадерләп, öфөф итеп кенә йөри торган заман да мин үземнең машинага менә 11 ел быел булды. Шактый ара узды инде ул да. Ләкин төзәтә җирен төзәтеп, алыштырып, саклап кына тотам. Чөнки яңа машина янына барырлык түгел. Әлегә. Зөлфәт, синең фикереңчә, менә Айрат әйтеп узды, Фәрит әйтеп узды, бәяләр турында һәм башкалары турында безнең машиналарга да бәяләр бит инде ул кадәр якын килерлек, бик дөрес бәя дип әйтмәс идем. Юк, дөрес бәя түгел шуннан да. Әле мин сөендем менә, әгәр дә шушы канунны кабул итсәләр, бөтен җитәкчеләрне үзебезнең машиналарга утыртып бетерсәләр, әйме, бик әйбәт булыр иде ул. Бәлки шуннан соң ниндидер уңай якка үзгәреш күзәтелер иде. Машинаның сыйфатын арттыру ягыннан дип әйтәсем килә. Кемнең дөмбер шатыр сикереп иришеп килер икән, Мерседестан соң яисә ул ниндидер башка чит ил машинасыннан соң кисәк кенә күчеп утырса, безнең шул Нива машинасын яисә УАЗга утыртырыйм әле. Аннан соң инде алар менә кануннар кабул итә башларлар, кирәкле, тиешле. Әйдәгез, моның бу җирен булай итик, булай булмый бит инде дип. УАЗ мәсәлән, ничә еллар буена ул үзгәрми. Буханканы алар карагыз, буханка. Ул полиция хезмәткәрләренә әлдә кайта ул машиналар. Электросеть безнең энергетиклар барысы да буханкада утырып йөри. Ул ничә еллар буе бернинди үзгәреш юк анда. Һаман шул ул. Җитештерүдә берәр нинди үзгәрешләр бармы? Альберт әфәнде, сез бит инде шул КАМАЗ заводы белән эшлисез. Җитештерүдә үзгәрешләр бармы? Алга китеш бармы? Җитештерү ул алга бара, алга бармыйча булмый, чөнки артка калсаң, ул машинаны алмыйлар. Менә хәзерге статистиканы караганда, июль айында Лада Веста машиналары, Нива машиналары сату буенча беренче урынга чыкты. Июль айында 127 мең машина сатылган. Ә менә Кытай машинасы Хавл дигән машина инде ул 63 мең сатылган. 2 тапкыр ким. Безнең автопром менә хәзерге вакытта күтәрелә башлады. Автопром күтәрелгәч, акча булгач, аларның инновацион мөмкинлекләре арта. Ул конкурентның өстенлеген күтәртү өчен яңалыклар кертергә кирәк. Кеше бит ул һәр вакыт яңага омтыла инде.
Менә шуңа күрә, менә сатучы белә, уларны менә дәвам итәргә тиеш. Нинди яңалыклар бар менә хәзер? Без чит ил машинасын әйме карарсаны, ничә ел дәверендә нинди үзгәрешләр килгән? Рестайлинг дибез бит инде әйме. Безне машинаны алсак, анда бер фарсын алыштыралар да. Менә Зөлфәт әйтмешли, ничә ел булган УАЗ, шулай УАЗ булып калган. Ничә ел булган Нива, шулай Нива булып калган. Хәзерге вакытта узакы елларда менә күренеш бар анда, фарларын үзгәртәләр, бамперларын үзгәртеп куялар. Но бит инде төп ние бит инде, Нива бит инде, шул ук Нива. Хәлсез инде ул җанашым. Алабыз ниләре менә чит ил машинасын әйме, аларның конкретный үзгәреш кертәләр аларында. Панельләре үзгәртәләр, салоннарын, җайланмаларын кертәләр әйме. Күбесенчә бездә шул ук Нива. Менә нишләп бу алай? Монда алга китеш дигәндә мин бик килешеп бетмәс идем. Алга китеш бар иде ул, ләкин КАМАЗның да шул ук күпчелек урыннары, мәсәлән, Daimler şirkatınınki idi. Sanksiyalar kirdi, koya bara Kamaz. Şoluk Cummins двигательләре, сүздә юк әйбәт двигательләр, Газельләрдә, башкаларда, Chrysler двигательләре бар иде заманында, Volgalарга да куйдылар хәтта. Юк бит инде берсе дә хәзер бүгенге көндә. Бездә ни өчен бер нитә башласалар, теге машинаны заманчалаштыра башласалар, кайдан нәрсә алып була шуны җыялар. Инде хәзер гадиләштерергә кирәк дигәнгә килеп җитәбез икән, машинаны бөтенләй дә хәзерге теге элеккеге чыкканнан да начаррак итеп таратып ташлыйлар. АБС та юк. Ул куркынычсызлык мендәре дә юк. Ул машиналар кайчанга кадәр чыгачак, ул андый кыяфәттәге бөтенләй шәрә калган машиналар. Бу бәйле менә дөресен әйткәндә бер иптәш малай минем эшләде АвтоВАЗда, күп еллар конструктор булып эшләде, әйме. Бүген көндә яши Германиядә, китте Германиядә, без аның белән элемтәдә сөйләшәбез. Мин ничек санда сезне менә үргәр Фәрит, менә Германиядә кешене хөрмәтли беләләр. Мин ничә ел эшләдем АвтоВАЗда, минем шул ук бер куелган зарплата, ни күтәреш юк, ни үзгәреш юк, ни хөрмәт юк ди. Тегендә ул һәр үзе кеше. Менә мин шуның белән күрәм бәйле, чөнки аның нык акыллы малай, нык башлы малай, ул нык күп үзгәрешләр кертте. Белгечләрнең кадерен белмиләр дип әйтәсез килә инде. Белгечләрнең кадерен белеп бетерелгәннәр. Ул нык аның белән бәйле. Эшләргә хәзер кеше юк. Кытай машиналар турында да сөйләшеп алдык. Ни өчен алар шуның кадәр кызыктырырлык? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Бездән аерылмагыз. Хәерле кич, Таяну нуктасы студиясендә машиналар турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Кытай машиналарына ничек карыйсың? Хәзер бит дөньяны бастылар. Альберт абый ул хавал турында гына әйтте, бер бренд турында гына әйтте. Ләкин бездән аермалы буларак, аның бит төрләре дә бик күп. Бездә ялгышмасам 13 төрле Кытай машинасы бар, әйме, бүгенге көндә. 13 Кытай һәм 3 безнеке. ВАЗ, УАЗ, Нива. Газ бар икән. Хәзер кемнән сорамалар Кытай машинасына кызыга? Син үзең мәсәлән алыр идеңме? Кытайныкын нишләп алмаска? Мин анда утырып йөреп караганым бар. Кеше өчен бөтен әйбердә бар анда. Кеше өчен. Демәк, син бөтен яктап камераны карый аласың. Урындыклары сиңа ничек җайлы, шулай итеп көйләп була. Әйбәт, кондиционерларны әйтеп тә тормыйм инде, климат контроль һәм башкалар АБСлар. Менә ул мин һаман менә шул тегене әйтәм бит, җитәкчеләрне утыртырга әйтәм. УАЗ буханка машинасында рульдә йөреп караганыгыз бармы сезнең? Мин ул машинада көн сайын йөрүчеләргә әйбит, аңа медаль бирергә һәм зарплатасын арттырырга. Анда бит аягың синең күтәрелеп йөрә, сцепление белән тормозга басканда биеп барырга кирәк, менә шулай дип. Тизең белән менә шулай биеп барырга кирәк. Яман уңайсыз машина. Менә безнең УАЗ Патриотта йөрисең әле син? Ничек сиңа? Трассага чыкмасам бер дигән. Бүтән җирдән җыри, менә шул фураларны узарга дип чыга башлаган вакытта читен сөйләмим инде калганын. Ашуымны китерәсез. Бер бандый сораулар. Машиналар турында сөйләшә башладык, бәяләр адекватмы? Менә шундый бәягә. Гомумән, хәзерге моментта бер нәрсәгә дә адекват бәя юк. Әгәр дә сезнең машинагыз бар икән, хотя бы 3 ел булса да, шуның белән ничектер җиргә кирәк, аннан соң инде адекват бәя булачак. Хәзер ниндидер шаукым бара, теге менә иң беренче салонда сатылган машинаның бәясе күтәрелде дә, хәзер ул теге менә взрывная волна шикелле, урыс әйтмешли, күчте инде башка тармакларга да. Юк, син аны төшәр дип уйлыйсың. Мин мәсәлән уйламыйм аны төшәр дип. Бу әлеге моментта теге бәянең күтәрелүе күбрәк эмоциональ һәм производственный линияда булган проблемаларга бәйле. Утилизборга да бит әле, утилизационный сборга да бәяләрне күтәрделәр. Шуның аркасында монда кертелә торган машиналарның бәясе үсәчәк.
аларга ияреп инде, Айрат әйткәнчә, Шул ук әйберне искә төшерегез, менә 12-13 елларда менә үзебездә, мәсәлән, Volkswagen-нар курганда чыга башлагач, нәрсәдә чыга башлагач, бәяләр төште бит дөресен генә әйткәндә. Алар бит менә теге Европада нәрсәдән кергәндә, аларның бәяләре менә теге кыйбатлыгыннан әйтмим мин, теге доступныйрак була башлады машиналар дип әйтәм инде. Ул барбер да безнең үзебезнең илдә ниндидер линиялар булмый торып, ниндидер запчастьлар булмый торып, производственный линия булмый торып, конвейер булмый торып чат иткән. Ул берничек тә машинаның бәясе ни була алмый. Чөнки, мәсәлән, менә шул ук запчасть ягыннан әйтәм, әтинең менә ГАЗ 3309 машинасында май насосы ватылды. Ул май насосы тора 3000. Һәм шушы менә 1 ел элек ул насосны аларга уйласаң, ул тора 25000. Аны ни өчен шулай күтәрелә? Чөнки бер каяда юк. Производственный линиялар юк. Хәзер менә һәрбер запчастьны шулай итеп саный башлыйсың икән теге машинада, аның бәясе күтәрелми, хәл юк берничек. Алтынга чыга ул. Без егетләр менә бу Кытай машинасы турында әйттек бит инде, Айрат әйтеп узды, үзебездә яраклаштырылмыйча торып бәясе төшмәячәк дип. Һәм без менә чиновникларны үзебезнең машинага утыртабыз дигән вакытта, миңа калса, ул бер дә автоваз булмаячак, ул Васпатриотта булмаячак, ул Кытайдан монда кирип, локализация узган, һәм тегеннән сүтелеп кайтып, монда җыела торган машиналар булачак. Шәһәрдә мэр әйтте бит инде, Тигуан курганда чыккан, безнеке бит, мин шунда йөрәшәкмен диде. Бу реальрәк күренеш саналмыймы сезгә? Ауриста бездә чыга бит. Аурис. Ала бугала. Ул бик мөмкин хәл, чөнки безнең әле автопром әзер түгел, үзебезнең яхшы машиналар эшләү буенча. Әйтик, беренче адымнар булды инде, безнең менә Алабугада Аурус дигән машина җыялар. Ул хәзерге заман машинасы. Но аның бәясе дәген хәзерге заманча 35 миллион, 35-36 миллион. Безнең өчен ул зур акча, менә чит илләр өчен, әйтик, бай кешеләр өчен ул нормально. Шуңа күрә безнең илдә автопром күтәрелә башлады. Шуңа күрә яңалыклар керә дим инде, чөнки яңалыклар кертмәсәк, без бетергә тиеш бөтенләй. Моны дәүләт гел күтәреп тора инде, ул автопромны гел субсидиялар бирә, шуңа күрә әле менә хәзер сатылулар бик зурайды. Сату заводның акчасы булу дигән. Акча булгач, яңалыклар кертү җиңелрәк була. Чөнки акча булмаса, яңалыклар бөтенләй кермәй. Яңалыклар кергәч, конкурентлык өстенлекләр арта башлый, без инде алга чыгарга тиеш. Чөнки машиностроение это бу экономика безнең. Бүтән илләр, менә алдынгы илләр, әйтик Германия, нинди генә машиналар чыгармый, Mercedes, Audi, әйтик Франция, Renault. Хәзер менә Renault китте бит инде безнең илдән. Москва чыга башлады. Санкцияларның файдасы зур. Безнең илдә санкциялар күпме булса, шул кадәр без яхшырак эшли башлыйбыз. Безнең әлегә алай түгел менталитет шундай. Француз капкасын яптык та Кытай капкасын ачтык инде бу якта. Менә без яхшырак эшли башлыйбыз. Безнең менталитет шулай булсын инде, без. Менә карагыз, сыйфатын яхшырткан очракта безнең үзебезнең машинасын дәрәҗәсен үстереп булырмы, безнекеләр алырмы? Ничегрәк, Зөлфәт, сиңа карапсың. Ничә булмасыннар, алалар, ул бер-берсеннән күреп, менә киемне генә алыйгаймы? Менә безнең мәсәлән, түрәләр йөрсә, алалар 100%. Әйе, менә безнең киемне генә алыйгаймы? Хәзер бик тә популяр булып китте, модага керде. Бишмәт дип әйтәбез инде. Тукай киеп йөргән, мондый басып тора торган якалай бит. Рәисебезгә бик зур рәхмәт. Әйе, менә президент киеп йөри башлады. Bütün җитәкчеләр дә шуннан күп кенә җитәкчеләр һәм гади халык та шушындый бишмәт киеп йөри башлады, әйме? Чөнки популярлаша башлады. Популяр ул кием. Монда да шулай ук. Җитәкчеләр әгәр дә утыра икән, популярлашачак инде ул барыбер. Алар да аңа нинди үзгәрешләр кертергә тырышачаклар ул машиналарга. Җитәкчеләр Аурус алса, Аурус бишмәт бәясе генә түгел шул. Шунда аны төшәчәк. Ауруска утыра башласалар әле безнең бюджетка хайран сугачак әле ул. Менә ул ягы да бар бит әле. Хәер, бөтен җитәкчеләр дә безнең машинада утырырга тиеш дип Аурус башласалар. Айрат, син берне кадәр әйтә башлаган идең инде фаразларны. 1-3 ел алмаска кирәк фәлән фәсмәдән. Минем алганычрак фаразлар буенча просто автопромнан теге төрле илләрдәге ниләрнең тарихын карасан да, шул ук мәсәлән Америкада булып алды бит инде. Анда
башкачарак әйбер инде. Япон машиналары керә башлагач, бик арзан булгач, анда ни белән ОАЭ белән ни булып конфликтлар булып, кем әйтмешли, бензин бәясе төшеп, аларның шундый нигә автопром җиткән, Детройтны һәрберебез белә инде. Барбер дә андый кризис моментлары һәр вакытта да булачак, һәм кризис моментларында чыккан дәверләрдән ниләрне карыйсың икән, тарихи яктан инде карасан, ким дигәндә 5-6 ел узарга тиеш. Ниндидер менә регулировка булсын өчен инде, теге бәяләрдә. Бер көн эчендә теге миңа ни төзеп бир дип, дворец төзеп бир дип кем эшли, сезгә машинаны берничек тә чыгара алмый. Анда конвейер, анда кадрлар, анда станоклар ниләр, алар бөтенесе дә бит бер-берсенә бәйле процесслар. Шуңа күрә минем уйлавымча 5-6 ел узарга тиеш аның өчен. Сабыр итәргә. Сабыр итәргә кирәк. Син үзең заводта эшләгән кеше буларак, бүген заводларда синең яшьтәге кешеләр, яшь кадрлар, эшче куллар, чын инженерлар, шушы конвейерны эшләтерлек кешеләр ни дәрәҗәдә, ничә процентта алар? Хәзерге көндә менә соңгы елда менә аптырыйм үзем, менә технологлар кемнәр бик күп килә башлады. Менә дипломын бетергәндә менә сразу заводка килгән кешеләр күбәя башлады. Дөресен генә әйткәндә мин үзем аптырыйм. Теге моңа хәтлек берсе дә килми торган. Хәзер күп яшьләр кызыксынып, шайтып килеп эшлиләр. Яшь кеше инде ул белмәсә дә барбер да ул теге сеңдерүе ние кем эшли активныйрак, ул яктан теге күтәрелеш бар дип әйтмәкче булам мин барбер. Сезнең югары йорт белән җитештерү нидер заводлар белән нидер элемтә бармы? Тәҗрибә уртаклашу, шул студентларны эшкә урнаштыру. Менә ул Казан безнең авиация институтында ул бит авиапромышленный кадрлар әзерли. Безнең авиастроение факультеты бар. Ул хәзерге вакытта бакалавр һәм магистрлар программасы буенча әзерлиләр. Но ул бакалаврларның бер начар ягы бар. Алар 4 ел укыйда, өйрәнеп бетмичә инженер һөнәренә заводта эшли башлый. Аннары ул магистратурага керә. Чөнки белеме җитми. Магистратура ул безнең хәзер кичке уку. Менә элек вечернее образование диләр инде аны. Шул анда күбрәк инде олы яшьтәге мастер булып озак еллар эшләгән абзыйлар килеп укыйдыр кичке шул университетта инде. Хәзер яшьләр килә. Аның белем бирү менә эштән килгән егетләргә, кызларга белем бирү бик авыр. Алар арып киләләр. Анда сәгать ул 6-да килә, 9-да китә. Менә шуңа күрә проблемалар килеп чыга. Безнең менә югары белем бирү, техник югары белем бирү, шул бакалавриат, магистратура белән бик түбән. Элекеге специалист 5 ел ярым укый иде. 5 ел ярым укыйдаган диплом яза ярты ел. Шуңа күрә менә дигән кадрлар. Ул дипломны шул үзе булачак эшли торган заводта яза. Менә шул тема буенча. Ул аны бик яхшы өйрәнә. Уже университет бетергәч, ул инде әзер булып килә. Инженер буларак. Хәзер андый нәрсә бетеп бара. Ул вакытларда кире кайтыр әле кем белә. Аны кире кайтарырга кирәк, чөнки көчле инженерлар булдыру өчен менә элекеге совет системасына кайтарырга кирәк. Специалитетка кире кайт. Специалитет ярты ел диплом яза, а бакалавр булачак инженер икадна. Икаднада ул ничек инженер булсын? Ул нинди диплом яза икаднада? Магистр уже не инженер. Ул магистратура, ул диплом язмай, проект ташлами, ул магистерский диссертация яклый. Ул галим кеше. Заводта галимнәр кирәкме? Заводта галимнәр кирәк түгел. Сезнең сүзләр ул аерым бер тапшырулык, шуңа күрә аның турында да сөйләшербез, аерым бер тема иде. Дәүләт думасы дискуссияләр өчен урын түгел дигән кебек, заводта галимнәр кирәкми җәмәгать. Монда йомгаклап нәрсә әйтәбез инде? Айрат фикеренчә, аңа ышанып торыйк, юн бәягә сойлап алып, әйбәт машина сатып алыр өчен тагын бер 6 ел сабыр итәргә кирәк ди. Сез ничектер, ләкин минем машина тагын бер 6 елга чыдамаячак җәмәгать. Шуңа күрә хәстәрен күрә торыгыз. Разил Вәлиев пьесасындагы кебек, машина җитте минем башыма диярлек булмасын. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз.